Егетлер, миңа сезнең җырларыгыз ошый. Ну, поет у нас здесь только Айдар, а я его менеджер. Бик яхшы. Әмма дә ләкин соңгы вакытларда үзгәрешләр, яңалыклар җитми. Әгәр дә инде җырларыгызны таныттырасыгыз килсә, безнең ишекләр һәр вакыт ачык. Siz bizga ish taqdim etasizmi? Әйе. Әйдәгез бергә эшләп карыйк. Мәҗбүр итмим. Сезгә ничек кулай, шулай эшләрбез. Бу инде сезгә төнлә качып эшләп йөрү булмас. Ярар, егетләр, бусы турында башка вакытта сөйләшеп бетеребез. Хәзергә шәйләрегезне эчегез. Рахмат. Şanımdağı sırrını Turmuşumның alsuğu Yüreğimnin yarsuğu Hıyalımның tatlısı Bəxitim şapkısı Fəriştəgə dinlərimin Yadlarga da birməmin Yıldızdan da yaxdıraq Balqırğı sigənim Sin minin tiləgim Qarashından yaşır almayım Kuzim qarasın Yanlarımdan gülüyə nəşə Kilə barasın Gözlərində kurən barı Barı uzimdə Tınla əli tik bir günə Əydir sözümdə Xıyal balqışı Tanlar yaxdısı Seni yaratam, sindip canatam Canım yartısı Seni yaratam, sindip canatam Canım yartısı Hey! Kelib шығамы? Әйе. Іштен кетіре болдым амин. Неге алай дейсің? Вақытта жетмей. Репетициялар да көп. Әжәмил 3 айдан соң концерт ұйыштырабыз дей. Ә минем 5 яхшы жырым бар, һәм 3-сі инде былай гына. Алтысы яхшы. 6-сы яхшы, һәм 3-сі Іштен кетіп көпірлеріне яндырасың мы? әйінді. Мен де шулай айтар едім. Ярый, мен сіздің жырлағаныңызды түсіріп аламын. Яратасым килә шашып Сөйіләсім килә ынтылып Урамнарда адашасым килә Буран дулаганда құтырып Бары тексин елмаясың Ұнаттырып йөрәк ярасын Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасың Бары тексин елмаясың Ұнаттырып йөрәк ярасын Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасың Исәмсіз? Сәлам. Эшләр барамы? Бара. Бик яхшы. Контрактны карап ал. Риза булсаң эшли башлыйбыз. Сиңа телевидение ачарга кирәк. Бу җырга клип төшерәбезме? Жыр шынлап та шәп, ләкин бу тиз була кебек. Аңлыйм. Вакыт бик аз. Башка бер шеп тормыйм. Эшләгез. Контрактны укы. Рәхмәт.